Шотбыз һәм менә шушы очрашуны безнең сөйләшүне, әңгәмәне шигырьләр белән ачып җибәриләр. Безгә нинди шигырьләр алып килдегез? Иншалла. Берничә шигырьне алып килдем. Соңгы елларда язылган шигырьләр авыррак шигырьләр инде. Әмма да ләкин мәсәлән, быел мин диңгезгә бардым. Гомеремдә беренче тапкыр хыялым чынга ашты. Диңгез буенча шунда язылган шигырьне дә, шуннан кайткач язылган шигырьне дә сезгә күп тикәтелим, күрсәтсәгез. Калмадылар чит якта. Утырып уйларга дип, очтым диңгез буена. Тик арына алмадым шул. Кире кайтты барсы да. Ярларга ташлап карадым, дулкыннар арасына. Алар кире күтәрелде. Берсе дә шул батмыйча. Үземнән качып булмады. Җылы якка очып та. Минемдә бит көндә кабат. Шул ук уйлар яңара. Улым җәннәт түрендә. Барлык сынауларда уза. Яралар да төзәлә. Тик бала югалту икән, кеше белән мәңгегә. Нәни кулына кагылдым. Кыша алмадым минлә. Шул үкенеч белән яшим, әрнүле йөрәгемдә. Улыма җәннәт теләүләр, дуалар саен көндә. Аллаһ бирүче, алучы, барсы да хәерлегә. Саклагыз сез балаларны, үстереп тәрбиядә. Их диеп яшәмик әле, 3 көнлек гомерләрдә. Мин рәхмәтле Аллаһыга бу хисләрне биргәнгә. Улым кебек улым бар җәннәтнең түгләрендә. Сыналарга сайланган. Ул мине үзе сайлаган. Аннан мин аерылмам. Яшәү дәврендә генә шул көпчәкләрдә чабам. Ул мине үзе сайлаган. Зарланмыйм язмышымнан. Халкым сәер булгангамы, язмышым богауланган. Ул мине үзе сайлаган. Шулай дөрес санаган. Димәк, минем кебекләргә биргән сабырлык мулдан. Ул мине үзе сайлаган. Мин тормышны яратам. Гомерем буе кешеләрне мин яхшылыкка тартам. Ул мине үзе сайлаган. Минем кешегә ышанган. Әйе, яшәү җирдә сынау. Әллә шуңа яратам. Юллар. Бик күп алар. Сикәлтәле. Үзләрендә кар кертләре. Ул тауларда мәшәкатьләр, шишелешле, искитмәле. Ата улны белмәс заман. Ахыр заман галәмәте. Гарурлык дигән афәт. Туганлыктан шәбрәкме? Кишер ала инсаннарын. Саташканнар, ялгышканнар, сынауларын аша алар. Үзләренә юл яралар. Димәк, бу ел сезгә менә шушы хыял тормышка ашу белән истә калачак инде, Әйе. Шуннан башлыйк алайса. Бу ел инде бик авыр ел булды минем өчен. Һәм бу айның гына түгел, бу елның нәтиҗәләре белән мин ничектер яңа баскычка бастым бу елда. Һәм киләсе елда инде Алла бирсә, алга таба инде күтәрелешләр булыр дип уйлыйм, чөнки бер урында тукталып торырга ярамый, һәм алга барырга кирәк. Минем өчен бу ел бик авыр булды. Һәм менә бу диңгезгә кайчан бардыгыз әле? Диңгезгә җәйен. Әйе. Кем белән? Апам белән. Туган апам белән, әйе. Кайсы җиргә, кайсы илгә? Диңгезгә Турциягә. Төркиягә, әйе. Билек шәһәренә. Һәм менә бу иҗатка кагылсак, менә хәзер ничек үзгәрде ул? Кайсы якка үзгәрде? Җитдирәк шигырьләр туганда хәзер. Иҗат буенча. Иҗат буенча әйтсәк, иҗатым мен туктап торды минем 3 ел. Киевдә булган чорда мин язуны ничек әйтим, туктатмадым, әмма ул минем ничектер пассив булды барды. Һәм бу пассивлык дәвам итте. Мин әлбәттә киләчәккә планнар белән яшәдем. Дөрес әйтәләр, менә бер көнлек яшәргә кирәк дип караганда. Киләчәкне уйлап, бүгенгесе белән яшәдек. Әмма мин күбрәк алдагысы белән яшәдем бугай. Һәм улым тугач язам, улым тугач тегеләй була, булай була дип яшәп, ул хыялларны мин улым белән бергә күндем дисәм дә була. Шуңа күрә хәзер мин шул бер көнлек яшәү тормышына еләнә барам күбрәк. Бүген яшәдек, әлхәмдүлилләh. Киләчәктә насыйп булса яшәрбез дигәндәй. Ләкин теге алга бик зур планнар инде калмый. Һәм мин хыялларны аңлый башладым. Мен гомер буе менә хыялланмыйм дип йөри идем.
хыяллар yok, benim planlar gana da biriydim. Ama anladım, yakta hıyallar bulağa tiyiş. Hem alar bilen, nişik dip eyteyim, fanatizm bulağa tiyiş tügül. Eğer mene bulay bulsa, men bäxetli bulam deyip. Alay bulmasa, mümkün alay bulmaska. Şuna göre bir neçe variant kaldıra gerek. Birine variant bile yaşasın, bütün tırmışın şilperene kelgeç yoğalıp kalasın iken. Şunu anladım men, üç tırmışımda. Mene bu sınavlarını nişik kabul ettiniz siz alarlar, sizin özgertti mi? Sınavlarını men jеңил kabul ettim, ama olanın ötesi ağır buldu. Çünkü men näkse gene bulsa da Allah'tan ekenini bilen, elhamdülillah. Lekin şul sınavlarını uzası elbette eşitin. Elbette eşitin, nişiktir kalgan planların yoğalgaç. Olar indi men başka yönelişke ketkeçtin. Nişik dip eyteyim, tunelda ozağında yaqtılık görmeysin. Mene şul yaqtılıkны görmegeç bek ağır. Ol yaqtılıkны izli bir yıl öte. Bir yıl gana da ötmey bolaydı. Şuna göre mene ulum kitkenge, bizden ölgenge, menem indi 2 yıl yarım vakit ötті. Ama nişiktir, haman şul kütüğü rejiminde nişiktir, mene bulur ali, yaxşı bulur degen kibir. Bulur Allah etse yaxşı bulur, lakin hazır öktürül. Şunsun bilesin, hem men siginem hazırkı vakitda menem tırmışım. Koysadır, güzlükten qarasan aybet. Menim işim bar, tırga urunum bar, apada tıram. Hem koytırga etiyeniyim bar, tuğan negizim bar. Hem şul pluslarını sana koy şimdi. Nişiktir, şağıştırasın başka garipler bilen özüngni. Hem anlıyorsun özüngnin eli bäxetli ikenin. Eli bäxetini yoğaltıp bitirmegenini anlıyorsun eli. Şuna göre, nişik dip eyteyim. Kişide erip gitirge yaramay, kişide bütün tırmış mağnasını körüge yaramay. Eğer de köresin ken sen kişide bütün tırmış yeminni, bütün tırmış mağnasını, sen anı yoğaltkaçtın, neticede tırmış mağnası da yoğalgan kibik bulayındı. Lakin bu bit alay tügül, şınlıkta. Ana oyak akıl bilen körgeçtin, indi anlagaçtın, elbette kendine de ettiği. Yılmayıp da qarıysın. Nişiktir, eli yarayım meni kişirdim dip de qarıysın. Çünkü men haqatın qıstıman, haq kişisiman, haqatın qıstıman. Bu tırmışta bütün sınavlarını öte baram, elhamdülillah. Nişiktir, men hatta, nişik dip eyteyim, men ökünmeyim şulay bolganına. Men ökünmeyim hajda hıyallanıp, şulay tilekler tilegenime de ökünmeyim. Men ökünmeyim näk şulay bulup çıqqanına da. Belki şulaydır sürektir, belki şulay yaxşıraktır. Eğer de olay bulmasa belki naşaraq bolgan bolur edi. Şuna göre men tırışam indi pluslar tabaqa. Mene o günlerge eylenip bolsa, mene Liliya olmasa da mene siz kul bilen qog'alarga ulgurdingizmi, qulunuz bilen qog'alarga sıypap alarga ulgurdingizmi, sizge ruxsat etkenler edimi hastaxonada? Men bala yanına kirip yerdim. Üzümün halim yaxşı qoş kirip yerdim. Lakin bizde mene bala bilen men buldum 2 ay, 2 atna. 2 atna üzüm buldum anda. Anın bilen birge tırmadım indi. Kirip yerdim 2 atna devamında. Lakin ondan soň meni qaytarıp jiberdiler. Выписывать ettiler. Bütün больницадагы bir yaşay almayın degen kadar. Bala yanına kelip yeri alasız, haberlerini aytып turarбыз dediler. Men qaytıp gittim. Awulga qaytıp gittim. Çünkü xатын kızga operatsiyadan soň indi bitende tirek kerek. Xатын kız tirek kerek köpürek. Şuna göre men awulga qaytıp gittim. Köpmegene tırmış ipteşim yanında qala tırışsam da isenligim meňa mana ruxsat etmedi. Şulay etip men awulga qaytıp gittim de, awulda bir neçe kun turgandan soň indi. O bitinde menin balam 22 kun yaşadı bizim bala. Hem meňa şulturattalar. Siz yaýsa kelip jetesiz, yaýsa bala indi ölüp bara. Kökmey qalypga mümkinsiz dip indi. Biz indi elbette şuluk apam bilen indi. Birge turgan apam afoýdunuz. Barga buldyk indi elbette. Biletler bilişe başladık. Lakin 2 kun diýenebis tagyn 2 güne sagatga suzuldy, çünki meňa indi ýaňadan şulturatdylar. Kilip alabыз dip. Balany kilip alarga. Ondan soň kilip alıp meşakkatlaryna şundak alıp qaytyp, kümüp, ol birinçi 2-3 günni bala ölgenden soň men hatyrlaýmyn birisine etkende. Çünki awır buldy. Bara bir nişikdir nendigine halde bulsa da, üzem nendigine halde bulsam da men yaxşı gametlengen edim. Çünki nişik dip eyteyim. Allah Taala bergen eken,
мәгънәсе бардыр дип уйлаган идем. Диде, калыр, яшәр кебек тоелды инде. Мине әлбәттә табиблар кисәтте. Сез хыялланмагыз артык. Яна шанслар әздеп әйткәннәр иде инде башта угыйм. Әй, чөнки ул бит инде иртәк табыга туры килде. Операцияны ярты айга иртәгә ясарга туры килде. Минем кан басымым күтәрелде дә, шул сәбәпле һәм бала җиттелек белдерә алмады. Шул ярты ай яшәде инде ул ковизда. Ләкин ул яшәү түгел бит инде. Һәм нәтиҗәдә инде соңгы көннәрендә инде баланы фотолар җибәрәләр иде баланы кан. Һәм мин күрә идем аңа бик авыр һәм Аллаһ Тәгаләдән мин сырадым инде. Әйтәм, әгәр дә җиңелрәк икән аңа китеп бару, тормыш авыр була икән аңа, нәрсәгә азапларга баланы, кырпы. Шуңа күрә риза дидем Аллаһка. Әгәр аласың икән, аласың. Әгәр дә авырту бала булып каласы була икән, нишләп баланы азапларга? Миңа айдан табиблар бит инде мин йөкле икәнемне әйтүгә билгеләделәр. Әйдәгез төшерегез дип өндәделәр. Бала сәламәт булмый, бала барыбер үләчәк дип. Ләкин ничек дип әйтим? Ул вакытта операция ясатып алып ату, барыбер шул операция бит инде. Мәйтәм, әйдәгез мөмкинлек бирик әле. Алар әлбәттә миңа каршы иде. Син тиле диделәр, син эгоистка диделәр. Ләкин мин аларга каршы бардым инде. Теге Аллаһ Тәгалә биргән икән, тырышып карарга кирәк дип. Һәм тырышып карадым, икәнмен. Бәләкәй. Ярты килодан артыграк. Элгермен инде ул. Үсе белгәнмен. Практикада because балалар гына исән калган диләр. Нахар хәлдә сез аның янына кирип, аның йөзен күреп. Йөзен күрдем, ләкин ничек дип әйтим? Кемгәдер ошаган, ошамаган дип әйтерлек әле. Ул әле бала иде, бик бәби иде ул. Һәм менә шушы вакыйгалардан соң сез Ришат белән узак яшәмәдегез инде. Без Ришат белән әле ярты еллар яшәдек бергә. Безнең аерылу сәбәбе балада да түгел, башкада да түгел дигән сәбәпләрен без әйтмибез дип сөйләштек беркемгә дә. Бу безнең икебез һәм Аллаһ арасындагы сер. Ләкин теге ничек әйтим? Кешеләр бит уйланмалы, уйдырмалы кешеләр ярата. Мин уйдырмалар ясамаска киңәштем, чөнки бу серне барыбер беркем дә белә алмаячак. Шуңа күрә инде теге безнең дуслар булып калдык, без араларыбыз җылы булып калды. Һәм теге аралашабыз, булай дусларча аралашабыз. Без бер-беребезгә якын кешеләр. Һәм безнең теге ничә ел бергә яшәгәннән соң бит инде барыбер кешенең уртак сыйфатлары туа, уртак кызыксынулар туа. Яңадан инде булай да кызыксынганнар өстенә дип әйтүем инде. Һәм без шулай сөйләштек. Кемдә булса, ишаратканчы, кемнәр белән дә булса трап башлаганчы, кайда тормыш төзегәнче без аралашабыз. Ләкин аннан соң теге күрешүләр инде минимумга кала дип әйтим соң инде. Аннан соң сезне шушы балада якын әйтте бит инде барыбер. Әлбәттә инде. Мен Ришатка мәнсупланам. Кеше буларак мин аны бик хөрмәт итәм. Баламның әтисе буларак хөрмәт итәм, чөнки ул башка иратлар югалып калган урында ул үзендә көч тапты. Беренчедән ул баланы калдырырга ризалашты. Ул алдан әлбәттә табиблар әйткәчне ул каршы иде. Лилия әйдә төшертәбез. Ләкин төшертергә инде курыксын иде. Мен аңа моны ие аңлатты. Нигә кайткач? Һәм икенче тапкыр консилиумга барганда без икебез дә баланы калдырырга дигән фикерде икебез дә тота идек. Һәм миңа аның өчен дә рәхмәтле аңа. Шуннан соң менә бала бит инде үлде, алып кайттык аны. Һәм баланы бит инде зур нигә салып алып бармыйлар. Әти кеше, яисә имам кеше инде кулына тотып кына алып бара, ләхеткә салырга. Һәм Ришат үзе алып барып, үзе салды. Минем өчен ул аның ягыннан бик зур адым булды, бик зур шундый кишлеген аңладым мин аның. Ул бик сабыр кеше. Һәм моны бөтен иратта эшли алмый минемчә. Кайда җирләдегез әле? Авылда, минем авылда. Мин туган авылда булды. Әйе. Ришат үзе дә бу адам бит. Ришат үзе дә бу адам бит. Юк, Ришат Аксубай егете иде. Әнисе, әтисе Теләчедән. Булай Казанда торалар. Казанныкы дип әйтсәң, Казанда үскән иде. Әйе. Булай әтәңнәр белән элемтә
тәрәті көтерейінсіз? Мен ме? Шатма. Мен ме? Шалтыратсалар сөйлешем. Менде андай жоқ. Біз дуслар болып қалдық. Мен дуслар болып қалдық. Һәм менің үшін әнеша біз дұшманлашуға тиіс біздің шуқада ортағай бірі біздеріміз болды. Шуңа көре мен дұшманлашуды, яғни біріне дуслар болып қалмауына мен көз алдыма кетірмеймін шат білем. Егер де енді тігі кімді қарсы болса да, біз отырып сөйлескен сағатларымыз бар соңғы айырылу уақытында. Һәм бізден де сөйлестік. Нендей хәлдерден соң ғана, мәселен, біз тоқтата аламыз араласуымызды. Чөнки ол ауылға қайтып йөри, ол зиратлар чистартып йөри баланы қан. Менің үшін ол мөһим, чөнки баланы хәтерләү иратның, әти кешенең ол бик зур эш. Әти кеше зиратта булырга тиеш, зиратны чистартып йөрергә тиеш. Шуңа күрә минем хәлдән килмәгәндә бигрәк тә. Шуңа күрә мин аны теге хөрмәт итәм ул яктан, Аллаһка шөкер. Төшегезгә кергәне юкмы? Төшегезгә кергәне юкмы улыгызның? Улым юк. Юк. Ничек дип әйтим, Аллаһка шөкер дип тә әйтә алам, чөнки теге садакалар биреп торгач, укытып торгач, укып торгач, ул инде тынычлап ята. Алла белсен. Бу тормышны күрмәде бит инде. Холкыгыз бар бер ныгырактырсыз хәзер, әйме Лилия? Ничек? Холкыгыз ныгыдымы менә? Тагы да көчлерәк рухлыдырсыз хәзер, әйме? Беләсезме, элек мин ни идем? Теләсә нинди мажарага кирип китәргә әзер идем. Теләсә кая, теләсә ничек. Хәзер инде ничектер җитдирәк карыйм бу тормышка. Һәм инде теге кемнәрдер якын китү, аралаша башлау минем өчен тагын да күбрәк кагыйдәләр алды. Һәм күбрәк минем игътибар итәм күбрәк сыйфатларына иратмын. Ансы бар. Һәм үземне дә инде үзем өстендә эшләргә тырышам. Әйтәләр бит, медаль ике яклы дип. Шуңа күрә бер генә якта булмый, хаталар. Миндә дә күп хаталар. Танысыз аларны, кимчелекләрегезне танысыз. Әлбәттә таныйм, ничектән инде. Исәнлек буенча кимчелекне мин кимчелеккә санамыйм, чөнки ансы табигый тормыш Аллаһтан бирелгән. Үзебезнең сыйфатларыбызны бит без үзебез үзгәртәбез. Шуңа күрә тырышырга инде. Яхшырак булырга тырышырга кирәк. Шулай да кемдә булса очраса, тагын бер катгайлы кырып карау мөмкин инде бит. Ансы миннән тагын Алладан гына тора. Кешене белмисең бит. Теге. Без 1 минутта гашык булырга мөмкинбез. Бүген гашык булып китәргә мөмкин. Исламда никах күбрәк иртәгә язылган сайын теге, укылган сайын яхшырак. Шуңа күрә мин андый бер җавап бәлгә бирә алмыйм, ләкин очраса, әгәр дә ул минем ышанычымны яуласа, яулап кына түгел, ничек дип әйтим, минем ышанычыма тугры калса, үзем тугры калсам, менә ул чиракта әлбәттә бик мөмкин. Сез тормышта нәрсәне гафу итә алмас идегез, Лилия? Шундай сорау. Нәрсәне гафу итә алмыйм? Үз-үзендә тора алмаган кешеләрне. Үзенең сайлавына, үзенең сүзләренә, үзенең ничек дип әйтим, адымнары өчен җаваплы була алмаган кешеләрне. Юк, кичерә алмыйм түгел, ләкин аңламыйм әйе. Кичерә алмау түгел инде, кичерергә тиешбез. Чөнки исламда андый әйбер юк. Кешенең инде бар шундый бит инде. Һәм кабул итә дә белергә кирәк кешене. Кешегә үпкәләгәндә, менә кайчакта шундый мәнсез, тозсыз сүзләр. Мин үпкәләмим, мин кешене сызып атам тормышымнан. Мен ул кеше белән гомумән аралашмаска мөмкинмен. Миңа алай танышырак. Әгәр дә минем кеше түгел икән ул. Араларны бузып, ниндидер тавыш куптарып, ничек әйтим, әрләшеп, анда миңа ул кирәкми. Синең уң якка, минем сул якка. Булды. Просто үзегездән ерак әйтәсез. Әйе. Йөзегезгә бәреп әйткән кешеләр бар инде. Ха? Йөзегезгә бәреп әйткән кешеләр бармы менә нәрсәнедер? Без мәгәен андый кешеләр белән бәришәбез. Ике яктан да. Мин кешегә тугры сүзле. Әгәр дә миңа ничек дип әйтим, минем тормыш кагыйдәләренә туры килмәгән, минем артымда сөйли торган мәсәлән кешеләр бар икән, мин аларны ничектер әйтсеннәр бит инде. Ансына мин риза. Артымда сөйләгән кешеләрне мин кабул итәм. Әйе. Аңлашылды. Менә бу ниләргә коронавируска кагылсак, Лилия,
шушы темаға тоқталсақ деп айтайынды. Ул зәхмет сізге қағылдымы? Міне сіз аны неше керек? Дегісін айтканда, коронавирус мен бітінде қосында сохраниться яттым деп айтып болайынды. Бір-екі ай. Хам менің хронический бронхит бұлайда бар. Хам мен кілгет кірейдім қосақлы шақта. Мен түштім катедра, түштім компьютерный томография. Дегісін дәмілсін, әмі менің не подтверждалось. Егер не подтверждалось коронавирус, хам Мәскеуге барғашын деп боланы табаға. Мен айттылар, сенде остаточный понимание корона. Айтам, мен не подтверждалось қосында. Оңа аптырадылар, мен ауырттым қысақлы шағында. Хам, әлхамдулилля, ұздым. Аллаға шүкір. Онсында ұздық, әлхамдулилля. Баланың енді жеттік мәуелі шынанға тұрдан тұры бейді. Балаға зияны дейдейді. Шу? Вакцинация болды ма прививка? Мен вакцинированы, да. Мен привита. Шанасыз мұ соң файдасына? Файдасын білмем. Зияны болмады. Шайылар түп ішігіз ердемді? Менің ғаммен үш тәжірибем ердемді. Тұлысынша. 8 ел өтті. Үшлерімізді 7 жыл болайынды. Çünkü bir yıl okulu bilen ettim benim okudum. Yartı yıl ne ettim? Stajировка деген кібірінде. Хам шындан іште кеттім. 7 yıl ердімді, elhamdülillah. Üstüme кірім шығанақлары қорай қой бір кіші қойғырды. Нешек? Сетевой бизнесқа үстіме кірім шығанақлары? Сетевой бизнес деп те айтмаймын мен аны, çünkü ол қызықсыну еді көбірек. Қызықсыну. Ол Түркияның қалар компаниясы бұл қаштым. Исмін енді атамаймыз. Мен ол шынсы білен мені тартты. Мен құланып қағаға тілеген продуктларым да бар. Хам мен аларны өзім үшін алам. Егерде жақындарым қызықсына екен, олар сұраса оларға алам. Бұлай тіге мен все міне бұл компанияға кірдім де ішлейм, ақша ішлейм деп айту жоқ, менде андай айбірі жоқ. Мен бизнесмен үшін түгіл. Бизнеста жоқ. Ол менің үшін түгіл. Егерде сен бизнесқа кіріп кетесің екен, сеңа личный машина керек. Ол продуктыны кім керек? Үлтеп келерге, тәқдім етерге, шырашулар ештіға, мәселен. Мен білем көп блогерларны кімдер түгерек істерлер жасап, сөйлейдер өз продукциялары турында. Міне мен мой сатам, мен сатам, мен мұны сатам. Олып қаралы, мәлі бүлеге теп қарай мәлі, құланып қаралы. Оның үшін біріншіден коронавирус тойынды. Біздің әдішін кірге помашалуй, шырашыға ярамы, кімнің коды yok, кімнің нәрсе. Хам екіншіден мен тіл бистесі бұлсам да, бистесі деп те айтып болмай. Тіл бистесі бұлсам да дегенде көп сөйлесем де, мен нәрсендір мақтарға, мен продуктының өзін қоланып қойға түйіш. Қайбір продуктларны мен нәрсеге қоланыңға, егерде олар мен керек ме екен өзіме. Шоңа көре мен кішіге олай тәқдім ете алмайм. Мен өзім қоланып қойған айбірді кеңес ете алам, әмі мен ол сеңа бұлышан да олай бұлдыра алмайм. Шу? Міне инвалид балаларға ешқана ердем, операцияларға, шекелерді де оланырға оқша жиялары, матты ердеміз. Шу спортқа қойдсақ, футболға, хоккейға, енді шетелерден легионерларға біз ақша қызғанмайбыз. Аларға шондай көп ақшалар төлене бетінде. Міне сіз мұнаншық қорисыз. Инвалид балаларға міне біз халықтан ақша жиярға мәжбүрінде. Бұл ауыр демейді бұл хақта деге сөйлешсек те дегендей. Ләкин мен білем көп кіне хайыр ешілер спорт өлкесінен келгені бар. Мәселен, бірәр оқша жиу ашасың, сбор. Аның бітінде интернет шілтерлерінде телевизиялар көрсетеміз. Хам көп кіне спорт білен шүғыленіші біздің спонсорларымыз бар. Олар міне сыңғы кінінде Таталарда миллион кіртіп қоялар. Сыңғы үміт үзіліп барған вақытта олар ердем етелер. Бұлат түрлісі. Мен спортқа нешкі деп айтайым. Мен спорт яратмен деп айту башқа айбір. Дұрыс түгіл ол. Çünkü мен өзім спорт біле шүғылене олмағаннан айткен кірікті ела ол. Менің өзім үшін енді. Ләкин мен айта алмайым алай деген. Әйе спортқа көп ақша біліне, сүзде жоқ. Ләкин оның да
үз плюслары бар. Эгер де шундай биздин чемпионнарыбыз, ойноочуларыбыз булмаса, ким булышыр иде? Шулук балаларга. Шулук балалар йортларына, олулар йортларына, картлар йортларына һәм гомумән андый теге спортка күп бирелә дип, алар үз шул бирелгән акчаларны каплыйлар дип уйлыйм мин. Зәкәтләрен алар чыгаралар, булышалар. Һәм мин мөрәҗәгать итәм, менә шуннан да ниндидер авырту балага яисә ниндидер алалар, инвалидларга да ярдәм кирәк була бит инде мәсәлән. Һәм аларга булышу кешенең зәкәте дип кенә мин кабул итәм. Һәм ул зәкәтне бөтен кеше бирергә тиеш. Тиеш, чөнки бу инде язылмаган закон дигән шикелле. Чөнки син үзеңнең булган мөлкәтеңнән өлеш чыгара алмыйсың икән. Синдә шул аглык юк икән, мәхәммәт аглыгы. Сиңа да бит бу проблема, бу мәсьәлә сиңа кагылган микән? Шуңа күрә иминиятләштерү дип әйтим мин дә үзеңне ничектер иминиятләштереп кую инде ул. Үзеңне Алла сакласын өчен ничектер шулай булышып, син үзеңә яхшылык алыкларын арттырасың, үзеңнең балаларыңа, гаиләңә үрнәк күрсәтәсең. Һәм бу мөһим, минемчә. Балалар дигәндә, менә балалар тәрбиясенә нәрсә җитми бүген Лилия, сез ничек уйлыйсыз? Менә интернет балаларны боза диләр инде. Таптылар сырага кеше. Балалар тәрбиясенә мәктәпләрдә дип алсак инде укыйкларында. Мәктәпләрдән чыгып дип. Әйе. Гаиләдән чыгып инде бу әйе. Мәктәпләрдә, институтларда, укыйкларында инде кирәк күбрәк алар бар. Изгелек дәресләре. Уроки доброты дип әйтәбез инде урысча, ләкин аларны арттырырга кирәк. Мәсәлән, теге инвалидлар декадасында 10 көнлегендә генә түгел, ел дәвамында. Каникулларда да исенә төшерсәң баланың, ул бернинди дә зыяны юк. Мәсәлән, авылга кайта бала, әбисе бабасы янына мәсәлән, авылда кайтучылар турында әйтәм инде. Айга менә ничектер ата-аналарын биреп план төзетсәләр, бу атнада булай эшлисез, киләсе атнага булай эшлисез мәсәлән. Дүрт атнага кайтса, дүрт изгелек хотя бы инде атнасы айга бер булса да инде, атнага бер булса да дигәндәй. Бу үзенә бер төрле кешеләргә ярдәм итүне арттыра дип саныйм. Булай изгелек дәресләрен арттыруның зыяны булмас иде. Менә сез теге вакытта сөйләгәндә төпчек бала дигән идегез үзегез нәйме? Ничек? Төпчек бала бит сез гаиләдә. Мен төпчек әйе. Сезнең дүрт апагыз бар ахрысы. Минем дүрт апам исән саулары. Булай без 7 бала идек. 7 бала. Әйе, 7 бала идек. Булай хәзер 5 бала инде. Менә бераз шул хакта апаларыгыз белән мөнәсәбәтләр, әниегез белән нинди мөнәсәбәтләр? Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Алар менә һәрвакыт бөтен ничек дип әйтим, нәрсәләр мен планлаштырам. Мәсәлән, ниндидер каядыр җыенам икән, каядыр барырга уйлыйм икән, алар миңа һәрвакыт үз киңәшләрен бирәләр. Үзләренең теләкләрен күрсәтәләр, теләк булуларын. Һәм мәсәлән, мин дүрт апамның берсе белән дә яшим бергәләп. Чөнки ничек дип әйтим, казынсак казынабыз инде дигәндәй. Без бит инде мин гаиләлем булганда гаиләм. Без йөрдек фатир артыннан. Йөреп карадык. Ләкин миңа бөтен җирдән алдан баш тарттылар, юк. Сәбәпләрен таба башлагач инде, эзли башлагач, нишләп юк дигән сорауга, миңа әйттеләр, сезнең Казанда пропискагыз булырга тиеш 5 ел минимум. Минем ул вакытта 1 ел иде, хәзер инде 2 ел ярым. Мәйтәм, ярар, 5 елдан да килеп карармын дигән, үземә мин куйдым әле максат, теләк. Чөнки ничек дип әйтим, кешенең үз ясы булырга тиеш беренчедән. Ничек кенә җиңел булса да апа белән торуы, ул кешенең кунаклары була, килә кунаклар. Аның да кемдер чакырасы килә, минем дә. Мәсәлән, һәрбер дус уртак дус була алмый бит ул. Һәм бер кеше янга икенче кешене чакырасы авыррак. Мин әйтим, апа миңа рөхсәт итте. Теләсә кем килсен кунакка, тегеләй булай, ләкин минем үзем өчен ул уңайсыз, чөнки була тегелчә кунып каласы кешедә була. Дус кызлар килә, балалары белән киләләр. Балалар алар бөтен әйберне тота, бөтен әйберне кабалый. Синеке генә булса, син ул әйбер өчен күрмисең. Ике кешене икән ул әйбер, бигрәк тә аныкы икән. Син аның өчен җаваплы. Аның бөтенлеге өчен дип әйтим инде. Ватылмау өчен, итмәү өчен. Шуңа күрә минем өчен шундый хыял түгел инде ул, максат та түгел инде ул. Нәрсә дип әйтә алмыйм инде мин аны, ләкин шундый теләк бар.
Тілек өзімнің қуышым болсын дейді. Мен Ришат белән снимать итеп тордык, айга 25 мең. Әлхәмдүлилләх. Әни эшлисең. Апагызның Без әле апада да тордык дүртәй. Өйләнешкәч апада тордык, апага снимать иттек. Апаның фатигын үзебез снимать иттек. Ну, каплап инде бирсен шулай. Әни эшлисең. апагызның балалары бармы соң? Юк, юк. Апа кияүдә түгел. Кияүдә түгел. Шул сәбәпле инде шулай инде ничек тыга булдык, шулай тордык. Аннан соң инде алай тору тоже уңайсыз. Һәм без күчтек Казанга снимать иттек инде. Кыйммәт бәягә булса да инде снимать итеп, безгә ярдәм фонды инде һәрвакыт булышып торды. Теге снимать итү буенча инде. Хезмәт хакларыбыз Аллага шөкер иде. Һәм рәхмәт инде. Шул. Рәхмәттән сүз. Казанга күчтек дисез, башта кайдагыз? А? Казанга күчтек дисез, башта кайдагыз әле? Салават көпірінде Казанда инде ул. Салават көпе кырый инде, Казан кырые. Йөрергә дә уңайсыз иде инде. Ләкин хәзер шунда торам инде барыбер. Бер сәгать киләбез, бер сәгать китәбез. Эшкә йөрибез. Димәк, тагын 2 елдан, 2 ел ярымнан яңа соципотекага басырга мөмкинлек бар иде. Ширатка басу мөмкинлеге генә әле ул. Әле аның өчен тагы күпме документ җыясы бар. Доказать, что у тебя нет самолета, у тебя нет машины. Мен шаккаттым шул документларны сорагач. Бәтәм субханалла. Кеше нинди бай яшәүчеләр бар икән. Һәм шундый бай кешеләр дә ширатка баса микән дигән. Миндә сорау туды. Кемнең вертолетлары бар, алар ширатта тора микән ни дигән. Вертолетыңны сатып фатига ала бит инде ул кеше, минемчә. Шундый сәер документлар сорадылар, без аларны җыйдык. 18 төрле документ сорадылар бездән. Икебездән дә. Икебездән җыйдык. Ришат ягыннан да, минем яктан да. Ләкин шулайрак. Ришатның пропискасы бар, ләкин аның тора торган фатигында иде инде. Элеше җитә. 2 кешегә дә җитә. Анда барып тәкъдим иттеләр безгә. Әле алай яшәп булмый. Анда аның апалары, сеңелләре иде тоже. Шулай инде. Аллаһ Тәгалә хәерлесен бирсен. Ләкин хәзер инде Ришат белән тормасак та, теге мөнәсәбәтләр булмаса да башка кешеләр белән, ләкин барыбер үзеңнең куышың, ул инде ничектер? Танышлык. Үз танышлыгың. Мин шулай саныйм. Ришат шул вакытта ярдәмгә эшкә кергән иде. Эшләде, я. Без бергә эшләдек. Хәзер ул башка җирдә эшли. Әйе. Ну, ничек дип әйтим? Мен каршы түгел аның ярдәмдә эшләвенә. Ләкин минем җитәкчеләр, безнең җитәкчеләр санады инде ничектер, алай миңа тынычрак дип. Син дип аны күргән саен яңадан тартылачаксың, тегеләй булай. Ләкин тартылсаң да бит инде аңлыйсың, аеры акыл. 18 яшьтә түгел. Һәм белмим әлбәттә эшләгән булса нәрсә булып беткән булыр иде. Ләкин эшләтмәделәр. Чыгардык, чөнки аның үзенә дә тынычрак булды инде алай. Шул. Эшли, Аллаһка шөкер, әкрен генә шунда эшләп йөри. Ләкин теге официаль түгел, аңа ярамый официаль. Инвалидлыгы буенча. Менә бу Лилия сорыйм инде. Менә шушы сезнең балага узуыгыз, име? Ул ниндидер бер Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер мөгъҗизамы ул? Менә ничек кабул иттегез? Мөгъҗиза. Шундый көтелмәгән хәл булдымы ул? Әллә сез аны көттегезме барыбер? Юк, мин өметләндем. Мин иремне иритәсем килде дип әйтик инде. Һәм аның әти булуы минем өчен зур шатлык булды. Теге бала белән җитәкләшеп йөрмәсәк тә инде, ул бит инде әти иде, ул әти ролендә. Ул хәзер дә әти. Шуңа күрә минем үзем өчен ул бик сөенечле хәл булды. Мен балага узганымны беренче көнне үк сиздем буга инде аны мин һәм бөтенгә дә 2 ай ярым әйтмәдем мен аны. Токсикоз да булды, ни дә булды. Иптәшем нәрсәгә кысасың дип теге сырый иде инде. Мәдәм майлашадым бугай. Тегеләй ахыры тегеләй. Мин аңладым инде аны. Ләкин мин беләм, әгәр шифаханәгә барсам, мин табибларга, алар әйтәчәкләр төшерергә. Шуңа күрә мин мөмкин кадәр суздым аны. Һәм бөкенне апада кунганда, апа әйтте, нишләптер син дип үзгәргән әле, тегеләй әле сизләйсең инде. Мәтәм юк инде мәтәм нәрсә. Нәкъ шул көнгә без язылган идек больницага барып, тикшертергә үзгә. Ападан киттем дә үзгә бардык без. Һәм үзгә инде подтвердилось. Һәм шундый ул көнне бөкенгә дә әйтмәдек әле без. Икенче көнне инде апага иншылтыратып әйттем. Нәрсә әйтсен инде, үзегез беләсездер диде инде. Аптырагач нәрсә әйтсен инде ул. Теге аннары инде теге шок хәлендә калды инде ул. Лилия нишә бедәксез икән инде, ничек күтәрсен икән инде, ул сораулар инде әлбәттә булды. Әтием
бик авыр кешерде. Менің қосаққа қолым çünkü әти менің нишкілетін бик тәсірлі кіші, эмоционал кіші. Хамы менің үшін құқығынан нишкілі ябылды. Баланы күн кешті әлі тігі аңышып жетмеді. Нәрсе болғанын. Хам аңа ауыр болды. Әні де қабыл еттің нешесінде. Әні бітінде андай баланы үстірген уже. Мені үстірген бітінде ол біле. Хам исен қалса да ол әлі сенген болыр еді. Әтілі тиіне. İkimiz de isen bulsak. Ama әти менің үшін қойықты. Шоңа көре нешіктік ауыр қабыл еттің дуаны. Ama alhamdulillah нешікке тиіш болған шылай болды. Мен өкінме, мен баламны көрдім. Мен аны қоғылдым деп әйтегенде, ләкен көтеріп, тұтып тұрулар болмады енді. Çünkü көбізда болды бетінде ол. Шылары ғана ауыр еді. Мен Қазан, Мәскеуде операциядан соң бірнеше күннен шығардылар палатаға. Палаталар бітінде тізілген әнілер палаталары. Хам қар әнге балаларын алып келгелер бітінде. Менікін алып келмейлер әлбәтте. Хам бұл бик ауыр болды. Менің яңадан давленияларым көтеріп, мен реанимацияға лектім яңадан. Хам онлары мен аңладым, мен палатадан сен шықмай жатмын. Нервы бітер бітінде, нервыға баланы бермейлер, ярамай. Мен аңлайым баланы ярамаған. Хам мен де өзімнің табипқа айттым. Мүмкін мен реанимациядан ұшалып кетсем. Олай шығармайлар енді палатаға шығуға керек дейінді бұл меңа. Мен бірінші болайым әлі. Зыңғар үшін. Мен палатаға шықсам яңадан кірем сізге. Мен мұны білем. Меңа мұнда ауыр. Мүмкін мен прямой шығып кетем. Мен прямой шығып кеттім. Әлбәтте бұл шифахане қанунларына туры келмей. Әлбәтте мені бәлки мұның үшін ғайыплерлер де, силерлер де, ләкин меңа барыбір. Çünkü меңа алай жеңіліге кетті. Шыннан да менің ербуларым цельныйрақ қалды дегенде. Меңа алай оңайлырақ болды. Мен шылай шығып кеттім, Қазанға қайттым. Хам Қазаннан да 21 көрішкеннен соң ауылға қайтып кеттік біз. Çünkü ауылда мұншалар кіріп, тынышланып, жайланып, баланың кетуіне енді мен әзір едім. Нешіктір онда енді бала кеткен уақытта мен тірнекленген нешіктір. Хам білейдім бетін баланың кетіп барғадан мүмкін екенін. Шуан көре мен де нешіктір тынышырақ қабыл еттім деп әйтім мен де. Шуан көре бары бір тігі айталар бет. Үз үйіңде үз кейің деген кірік, үйде жеңілірек кешірілі. Туған жоқта бігерек те әтіені янында. Ләкин бары бір шул әне болып қарадығысы дейді. Әлхамдулилlah. Аллаға шүкір. Кереммек күн әне болып қарадым. Мен нешетесің, жазмышқа шулай жазған болған енді. Мен өкінмін. Мен білем, Аллах тағала нешіктер біздің сақлады, yoqlады деп етсек те бұл. Çünkü мен әйткен сөз біздің бар еді. Әгер де фатир бікселер, біз бала алабыз деп. Мен ашыл сөзден соң біз сақтырмадық. Балаға уздым мен. Мен шаққаттым аңа әлбәтте. Ләкин мен Аллах тағала нешке жазған шулай болды енді. Аллах тағала аңлатты, бала болған білеген әлі болмай деп. Алайғына болмай әлі екенін аңлатты мен. Татар тілі бойынша. Татар тілі. Біздің яратқан татар тілі. Біздің яратқан туған тілі бойынша бұл бет туған тілер елі. Туған тілі? Ненде сұрау туған тілі бойынша? Туған тілер елі. Міне тілге иқтибар орта көбік ме сізге, кейми көбік ме, татар тілінде сөйлеушілер орта ма, міне дейді шынды өзіңіздің күзетулеріңіз бар ма, шақси күзетулеріңіз? Қазір илдіге илді сөйлеушілер болғайында, көбірек болмаса. Нешіктір ол қазір бетінде ғадет кейбірге үйленіп кетті. Ауылда татарша сөйлеушілер. Ауылда көбісінше, мәселен біздің ауылда енді, шақсен бұғарайның Күлшік каналында татарша сөйлеушілер. Ғыммен башқа ауылларда да татар тілі әлі үстіндік. Ләкин қалада енді илдіге илдідір, әзірек болмаса. Çünkü татар тілін қыстылар, әзейді, дәрістілер әз. Сайлап алып, мұнқада аз деп әйте алам енді қазір балаларға шейтін. Мен мәселен бір менің апамның қызының 3 баласы бар. Аның бірсі қазір мектепке кірді. Бір күннен сөйлешеміз телефоннан, WhatsApp-тан енді. Мәтәм нәрсе хәлләр. Татарша сөйлешем менің білен. Шипшиста Аллаға шүкір, әліге татарша сөйлей. Ләкин келешекте нәрсе болды, білмейбіз. Қанша ешті? 9 ешті қазір. Ләкин жәмғият бетінде бары бір кішілер біле ешер бетінде ол. Кішілердің ғадетлері көше.
гадәт кеше гаилә 70% эрешин кертсә дә, күп процент җәмәгатьтән дә килә. Һәм мәсәлән, мин Казанга күчкәнче үгешә белми идем. Белә идем инде теге исән салманы. Ләкин артаган түгел. Мин авылда татарча гына сөйләшеп үскән бала. Безнең математика дәресләрендә татарча уза иде. Алу, бүлү, кушу дигәндәй. Һәм Казанга килгәчтен, мин ничектер югалып калмадым. Мин телевизор күп карый идем һәм китаплар күп укый идем. Шуңа күрә миңа бик авыр булмады. Ләкин дөрес итеп сөйләшү, дөрес итеп русча сөйләшү минем өчен әлбәттә ниндидер авырлыклар тудырды. Әмма менә кеше тернәкләндерү үзәгенә эләгү миңа инде зур этәргеч булды, чөнки безнең курсларга, менә реабилитация курсларына төрле милләт вәкилләре килә һәм күбесенчә русча сөйләшәбез. Шуңа күрә өйрәнәсең, кая барасың. Тәҗрибә, Сайлап алырга юк. тормыш өйрәтә. Тормыш күпкә өйрәтә инде ул. Анысы. Менә татар хатын-кызлары нинди булырга тиеш алар? Чын татар хатын-кызына нинди сыйфатлар хас? Бу гаиләдәме, гомумәнме? Гомумән. Гомумән әлбәттә сабыр, тыйнак дип әйтик инде. Хәзерге хатын-кызлар, татар хатын-кызлары да алга киткән. Алар мода артыннан да өлгерәләр, алар аш-суга да осталар, алар гаиләне дә әлхәмдүлилләh алып баралар, алып барырга булышалар дип әйтик инде. Һәм эштә дә беренче урыннарда баручы хатын-кызлар бар. Алар күп. Алар хәзер артына да утырдылар. Теге ирләргә бишле шалбар да киделәр дигәндәй. Ләкин хатын-кыз барыбер йомшак булырга тиеш. Хатын-кыз үзенең хатын-кыз икәнен онытырга тиеш түгел. Син хатын-кыз һәм син гаиләнең үзәге дип әйтсәң дә була. Чөнки син гаиләдә һәрбер кешене тотып торучы ничектер агачның тамыры кебек була бит инде. Ничектер балаларын да, ниләрен дә үзе янда, җылыда, әти-әнисендә кадерләп, кайнаналарын да кадерләп торучы бер зат бит инде ул. Әлбәттә, ирен тәрбияләүче иң беренче чиратта балаларын. Һәм андый булу бөтен хатын-кыздан да туры килә, тырышса. Ләкин бик зур тырышлык кирәк. Бик зур сабырлык кирәк. Сез хатын-кыз булып, кана яхшамыйсыз дип уйлыйм. Хатын-кыз булып кала белергә кирәк. Без хәзер бөтен әйберне кулыбызга тотабыз да, без эшлим мин синнән башка да дип тотынабыз. Алай кирәкми. Менә син аны эшли ал, ләкин ул эшләсен. Шундый булып калырга кирәк. Концертларга, театрларга йөрисезме, Лидия? Соңгы елларда, менә үткән ел сирәк йөрдем, чөнки бу коронавирус ниләр белән, тыелулар белән, тыю белән йөрелмәде, ләкин тырышам, мөмкин кадәр булдыра алача барам. Ләкин күпмеләр концертларга, мәсәлән, үтеп тә булмый, чөнки коляска белән кертмиләр. Бер вакыт бар, нигә татар җырына кертмәдең? Татар җыры да бар инде, башкалары да була. Коляска белән кертмиләр, анда, мин аңлыйм, анда аппаратуралар тора, колясканы куярга җайсыз, тегесе монсы. Ләкин аны аңлатырга кирәк, тренде гарип кешегә. Яисә беренче рәтне биреп, коляскадан күчеп утырырга мөмкинлек тудыру. Ансы да бар бит инде аны. Әгәр мөмкинлек булса, беренче, икенче рәтләргә, мәсәлән, күчереп утыртып, колясканы алып чыгып торып була. Развивалкага анда. Әмма минем шундый хәл булды, мин барырга теләдем татар җырына, хәтерлисез. Һәм кызганычка каршы, юк, коляскалар белән кертмиләр генә дип әйттеләр миңа. Сәбәбен аңлатып тормадылар. Соңыннан мин ничектер татар информында әйттем мин аны. Ничектер ышкындырдым һәм миңа шылтыраттылар. Анда бит аппаратуралар иде дип. Әйтәм миңа ничектер барыбер. Мин шундый юк тамашачы. Мин автор беренче чиратта. Һәм мин кергә теләгән татар җырында минем язылган җырым бар иде. Һәм мин аны сәхнәдә иштәсем килде. Ничектер, кайбер инвалид, мәсәлән, аны башка телдә кабул итер иде. Кимсетү итеп тегесе. Мин аңлатмауга гына аптырадым. Һәм ничектер, чынлап та әйттем мин аны. Яратмаучылар да булгандыр, әйткәнне, ләкин яратамы, яратмыймы дигәндә бер амашкы түгел. Шуңа күрә һәркемгә хәзерге вакытта тормышта инвалидларга башка төрле караш
Һәм ул карашны дөрес итеп кабул итәргә кирәк. Бөтен Европада инвалидлар ирекле рәвештә бөтен чараларны күрәләр. Керәләр, карыйлар. Нишләп икән менә безнең Татарстан бу кануннарга әле кирип бетә алмый. Кызганычка каршы. Һәм насыйп булсын инде. Алга таба камиллерәк булырга, камилләшергә язсын безгә, барчабызга да. Җитәкчеләребез дә безне дөрес кабул итә башласа, biz инде аларны әлбәттә аңлар идек. Без аңлый торган кешеләр. Рәхмәт, Лилия. Тагын ниндидер әйтелмәгән сүзләр калмадымы? Калмагандыр инде. Юкмы? Бетердек агай. Итәгә баш исән буламы, юкмы? Була, барсы да бит. Менә бу шигырь ягыннан җыр берәр нигә җырчыга бирергә андый теләгегез юкмы, Лилия? Җырлармы? Әйе. Минем каяктан артык җырым бар. Минем каяктан артык җырым бар. Чыккан җырларым. Чыкмаганнар да. Киләчәктә дип әйтәм тагын. Язам, әлбәттә. Хәзер чыгарга торган җырларыбыз да бар. Ләкин нишләп җырлар тукталып торды минем? Чөнки коронавирус җырчылар концертлар куя алмый. Һәм шуңа күрә җыр язудан ничектер туктап тордык инде, чынлап та. Текстлар бар, әзер текстлар бар, композиторларыбызда да бар. Ләкин менә бу коронавирус белән инде сәхнәләрне тутыра алмау белән сәхнә залларын biz инде туктыйбыз. Сабыр итәбез. Кайсы вакытта күбрәк язасыз, Лилия? Төнләме, көндезме? Күбрәк кич төнлә. Кич, төнләме? Төнлә нәтиҗәләр чыгару вакытында. Кич бидән нәтиҗә чыгарабыз һәр вакыт. Элек бу шуrak вакытта мин эшләмәгәндә әле авылда чакта итә белән яза идем күбрәк. Обедка кадәр менә шулай төш китәргә. Хәзер төнлә. Төнлә үзем генә калгач дип әйтик инде. Сабырлык белән теге ничектер нәтиҗәләр чыгарып ятасың да, торып телефонга язып атасың инде тиз-тиз. Сез әтиегезгә ошагандыр халык белән, әйме? Юкмы? Мин кемгә чыгам? Халкыгыз белән. Әтиемә чыгам. Шулаймы? Әтиемә. Шулайдыр дип. Мин нәгати. Әтиең, Әйе. Әни ягыннан да бардыр теге. Әни ягыннан ничектер җитдилек бардыр инде. Гелгә майпан алтырмыйсың бит инде барыбер һәм әти ягыннан минем бөтен халкым да әти инде.